Идел буе изге Болгар җире. Бүген ул меңләгән дин кардәшләрне үзендә сыендырды. 922 елда монда ата-бабаларыбыз ислам динен кабул иткән. Барислар хәзер шушы тарихи датаны изге Болгар җыенында билгеләп үтә. Җыенның төп тантанасы тарихи архитектура музей тыюлыгы территориясендә уза. Әлеге бина монда төзекләндерү эшләре башлангач истәлек билгесе буларак салынган иде. Аның тирәсенә ел саен җыелышу күркәм традициягә әйләнде. Безнең республика өчен, мөселман халкы өчен зур вакыйга. Без ел саен менә иске Болгар җыены үткәрәбез монда. Ата-бабаларыбыз ислам динен 1100 ел элек кабул иттеләр һәм шушы зур вакыйганы 2нче елга бик зур Россия күләмендә матур итеп үткәрергә. Болгар җыены иң югары дәрәҗәдәге кунаклар катнашында уза. Якташыбыз Россия вице-премьеры Марат Хөснүллин дә биредә. Ул киләсе елга илдә булачак төп тарихи вакыйга ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгына әзерлек буенча ил күләм оештыру комитетын җитәкли. Хочу поблагодарить руководство республики за то, что из года в год организует это важное для нашей страны мероприятие, основу которого заложена уже более 1000 лет назад. Друзья, как вы знаете, наш президент Владимир Владимирович Путин неоднократно подчеркивал особую важность сохранения религиозных традиций, которые являются основой духовной культуры нашей страны и условием укрепления ее государственности. В 2022 году исполняется 1100 лет со дня принятия ислама в Волжской Булгарии, и президентом страны поручено мне возглавить оргкомитет по подготовке и празднованию этого значимого события. Болгар җыены 1989 елдан уздырыла. 2010 елда Яңарыш фонды төзелгәч, тагын да киңрәк колач ала. Монда бөтен Россия дин әһелләре форумы делегатлары, төрле төбәкләрдән мөфтиләр, ислам дине тарафдарлары җыела. Бу дөресен әйткәндә безнең Аллаһ Тәгалә ярдәме белән хыялыбызның тормышка ашуы. Ничә гасырлар безнең инде ата-бабаларыбыз, аннан алдагы яшәгән инде туганнарыбыз һәр вакыт хыяллаганнардыр. Бу безнең буынга Аллаһка шөкер менә бәхетле буын икән, шушы безгә хасил булды. Болгар җыены Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез өчен очрашу урыны. Менә Уфадан беренче тапкыр килгәннәр. Күңелемә төрле хисләр килде, тәүбәләргә килдем. Хәтта теге намаз да укыйм, Коръән укырга да өйрәнәм. Барыбер нык ни булды, тәэсир итте бу җыелыш. Екатеринбург апалары 3нче ел рәттән бу көнне көтеп алган. Бу җыен безгә бик ошый. Менә безнең арада мөселман булганнар да, булмаганнар да бар. Аларга да бик ошады бу җыен. Болгар җире действительно менә мөселманнар безнең әтиләр, әниләрнең вакытларын күңелгә төшерә, шундый тәнне тетрәтә. Худайның барлыгына инандыра. Мин монда килүемә бик шатмын. Болгар җирен динне шәһәр булганга монда кешеләр нык тартыла күрәсең инде. Минем килүем тарихи урын белән нәрсә булган монда, нинди урыннар, нинди йортлар булган, нинди мәчетләр нинди хәләттә. Менә бөтенесе шуларны кабат-кабат күргәчтен дә ул минем өчен ниндидер яңарыш була. Киләсе елга бу тарихи җирдә узачак юбилей ул дөнья масштабында милләтләрне берләштерүче чара булырга тиештеләр монда. Аңа әзерлекне бүген үк башладылар. Болгар Ислам академиясендә оештыру комитетының беренче җыелышы узды. Анда төп максатларны белгиләделәр. Арзу Валерьевич, мы обсуждали вопрос по строительству соборной мечети в Казани. Значит, нам надо принять решение, когда, где. И мне кажется, было бы правильно заложить камень к началу, к нашему юбилею. Казанда төзеләчәк яңа мәчет 10 000 кешене сыйдырачак. Хәзер аның кайда буласы хәл ителә. Нигезенә беренче таш талау тантанасы 2022 елда бәйрәм чараларының берсе булырга тиеш. Аны бөтен ил күләмендә билгеләп үтәргә җыеналар. Хәерле сәгатьтә булсын сөйләшүләребез. Это не праздник Татарстана, это российский большой праздник. Значит, когда предки в Булгарах 1100 лет назад приняли ислам. И огромные слова благодарности нашему уважаемому президенту страны Владимиру Путину, который поддержал
эту идею. Бүгенге җыелышта фикер тәкъдимнәрне тыңладылар. Чаралар планы әзерләнгән. Мөхәммәдия мәдрәсәсенең административ бинасын салу, Булгарга илтүче юллар төзекләндереләчәк. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры чыгымнарны 1 миллиард 600 миллион сум дип исәпләгән. Аңа эшне бүген үк башларга кушылды. То, что есть, давайте начинайте строить, деньги найдем. Тагын бер тәкъдим. Ил төбәкләрендә төзекләндерергә кирәк булган мәчетләрнең исемлеген барларга, мөфтиләрнең тәкъдимнәрен дә тыңладылар. Коръәннең Казан басмасын бастыру, рус телендә онлайн мәдрәсә ачу, Хәләл ризык фестивале, дөнья күләм Коръән уку бәйгесен уздыру күздә тотыла. Тәлгать Таҗетдин мәктәпләрдә әхлак дәресләрен укыта башларга тәкъдим итә. Ул арада намаз вакытын хәбәр итеп азан яңгырады. Йоласы шундый, борынгы мәчет нигезендә бергәләп өйләгә килделәр. Быелгы чара пандемия шартларында уза, шуңа ара калдырып басалар. Күпчелек битлектән йөри. Бу кадрлар бәйрәмнең зурлыгын гына түгел, бердәмлекнең көчен күрсәтә сыман. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.